Мөхтәрәм газиз кардәшләрем! 1944 нче елда сугышның иң дәһшәтле көннәрендә, 18 нче май көнне безнең милләттәшләребез, кырымтатар кардәшләребез һәм алар белән берлектә Кырымда яшәгән башка халыкларны үзләренең туган туфракларыннан бөтенләй ят булган сахраларга, урман-кырларга куганнар, ватаннарыннан мәхрүм иткәннәр. Бүген кырым татарларыбыз безнең арабызда булмаса да, алар безнең белән дип мин саныйм. Алар безнең кардәшләребез. Менә безнең Казан Кремле бар. Казан Кремлендә Сөембикә манарабыз бар. Шушы Сөембикә манарабызның фундаменты, нигезе янында ханнарыбызның кабере бар. Безнең бит Казан ханлыгы ханлыкка Кырымнан шаһзадәләрне чакыра торган булганнар һәм Кырымнан шаһ иттереп, Казанга хан иттереп шаһзадәләрне куя торган булганнар, Кырым татарларын. Шушы Кырым татары да Нугай кызы Сөембикәбезне үзенә хәләл хатын итеп алган. Шуның өчен без Казанда яшәгәннәр дә үзебезнең каныбызда кырымтатар каны бар икәнне онытмаска тиешле. Шуның өчен мин әйтәмен, бары тик татар тел, милләт буларак кына түгел, ә кан-кардәш буларак та без кырымтатарлар белән туганнар. Менә шушы 18 май 1944 нче елда депортациядә хайваннар вагонына төяп озатылган бөтен Кырымда яшәгән милләтләрне, халыкларны Әзербайҗан, ә аннан да ары Казахстан һәм Үзбәкстан далаларына озатканнар, шул вакытта барганда стресс һәм авырулардан бик күп кырым-татар милләттәшләребез үлеп калган, аларны поезд әгәр туктаса мөмкинчелек булган күмәргә, әгәр туктамаса инде Аларны яткырып, шул мәетләр белән бергә юлны дәвам итәргә туры килгән Кырым татарларына. Мин беләмен, безнең бүгенге иртәнге пленар утырышта минута молчания дип фатиха укылган, ләкин мин дә менә хәзер атадым Кырым татарларының милли лидеры һәм мөфтие Ногман Чиләбе-Җиһан һәм Ибраһим Тарпи хәзрәтләре шәһри Казанга 107 ел элек үткәрелгән голәмәләр съездына килгәннәр диеп, шушы безнең белән һәрдаим бергә булган Кырымтатар халкыбызның фаҗигасе, анда шәһит булганнар, аннан инде бары тик 50 елдан соң гына туган тупракка кайтырга, үзләренең туган туфрагында ата-бабалары күмелгән, дәфен ителгән җирләргә яңадан аяк басырга рөхсәт ителгән халкыбызның шушы шәһитләрнең рухлары шат булса иде диеп, бергәләшеп фатиха укыйк. Аллаһ Раббыбыз рухларын шат әйләсен. Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Әр-Рахмәнир-Рахим. Мәлики яумиддин. Иyyакә нәгъбуду вә иyyакә нәстәгыйн. Иһдинәс-сиратал мөстәкыйм. Сиратал ләзинә әнгамтә галәйһим. Гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Амин. Субхана раббика раббил гыйззәти гамма ясифун, вә сәламун галәл мурсәлин, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Рухлары шат булсын, дип.